Хәерле көн, исәнмесез? Җәйнең бер көнендә Татарстанның халык шагыйрьләре Ринат Харис, Рауль Файзуллин һәм галим шагыйрь Җәүдәт Сөләйманов үз туган якларына сәяхәт кылдылар. Бүгенге тапшырубызның чыгарылышы шул сәяхәтнең матур мизгелләренә багышланыр. 52 елда Казан яулап алынгач, әлеге Чаллы кирмәнендә чигенгән гаскәрләр белән бергә җирле халыкта дистәйләр буе илбасаларга каршы көрәш алды. Әдәбиятыбыз аксакаллары татар тарихының тамырлары бик тирәнгә тоташкан урында 12нче гасырдан билгеле борынгы Чаллы шәһәрлеге биләмәләрендә очрашты. Бүген әлеге урын федераль әһәмияткә ия тоюлык. Шушы шәһәрлек тирәли Чаллы атамалы 11 авыл бар. Әлеге калкулыктан караганда төзек йортлы мәмле казаклар Чаллысы, Тәберде Чаллысы, Котлыбөкәш авыллары уч төбендәге кебек кенә күренеп тора. Бу җирләргә кергәндә үк сизелә ниндер көч, энергия. Әле килгән вакытта Рауль абыйның шуны сөйләп килүләре, бу юлдан без битне күп үткән, Чаллы юлларын. Үткән дә киткән кебек, җир кебек, әйме? Менә хәзер яңадан шуларны яңартып, Ринат абый белән бергә, Рауль абый белән барганда, шулар сөйләп барганда, Бу бүтән Чаллы инде. Бу бүтән Чаллы горурланасың. Хисләр тула. Монда хәзер без менеп төштек Калатауга, карадык. Нинди андагы мәгърурлык, андагы менә һәйкәл yazılgan 16-нчы гасырның урталарында биредә Казан ханлыгы булып әле каршылык күрсәткән соңгы безнең теге шигебез дип була. Кан коеп шунда әлдә булса безнең арвахларыбыз булып яталар. Ул бер үзенә күрә ниндер хисләрне теге куерта, ул ниндер теге горурлык уята. Һәм безнең татарның тамырлары менә монда нинди нык тирән икәнен күрсәтә. Һәм монда безнең татарның рухы яши. Тәберде Чаллысы борынгы Чаллы шәһәрлеге авыллары арасында иң билгелесе. 17-18 гасырның данлыклы галиме, суфи, табиб һәм шагыйрь халык арасында хәлфә бабай буларак билгеле Идрис бине Зөл Мөхәммәд кабере дә биредә урнашкан. Әлеге урынны мөселман татарлар элек-электән бик якын күргән. Хәлфә бабай каберен зиярат итәргә бик ераклардан килә торган булганнар. Идрис хәлфәнең үз уй-фикерләрен шигъри калыпка салып әйткәнлеге дә мәгълүм. Бисасы районынан бик күп язучылар, бик күп артистлар чыккан. 20ләп язучы һәм бик танылган артистларыбыз бар. Бүгенге көндә 20ләп. Бүгенге көндә исән саулары 20ләп әле. Бүгенге көндәге исән саулары әле теге тарихка кирип калган, антологияларга кергән язучыларны санамаганда. Әгәр дә шигъриятның тамыры җир тирәнлегенә үтмәсә, җир астында безнең әле казылмаган чыгарасы бик күп хәзинәләребез бар. Бер нинди сәнгать та тумый. Менә мин хәзер аңладым. Ни өчен Балык Бистәсе районыннан шуның хәтле күп сәнгатькәрләр чыккан һәм алар барысы да күренекле кешеләр. Халык шагыйре Рауль Файзуллинның туган авылы Юлсу бинага кергәндә кунакларны матур стелла каршыла. Китап рәвешендә ясалган арт-объектта шагыйрь Рауль Файзуллинның мәгълүм шигырь юллары язылган. Монда кергән кеше инде, монда юлданма, тукта, бу Балташ Юлсу бин авылы. Укып китә бит инде. Ана язылганда Балташ Юлсу бин Булгар дәүләте чорында нигез салынган мәгърифәтле борынгы авыл. Шуннан да ул моннан байтак күренекле кешеләр чыкканнар. Бу минем инициатива белән куелды бу. Үзем катнаштым һәм минемчә һәр җиргә дә шундый күрсәткеч куйсалар начар булмас иде. Минем мәсәлән тагын авылның теге башына шундый бер куймакчы булам. Җылчылар өчен туган телең юлдаш булсын. Шундый бер төрле шундый стеллык кебек нәрсә ясарга исәп бар. Рауль абый бу шигырьне кайчан язган идегез? Бу шигырь бала чакта язылган. Шигырь инде мен хәзер мәктәп елларында бер 14 яшьләрдә яздым шикелле. Ягъни датса кайдар язылган һәммәсе күптән язган шигырь. Ләкин шуның белән кадерле бала чакта язылган. Бәлки, чөнки бала чактан сыйып кала бит инде туган якка. Туган якта бала чакта мәхәббәт тәрбияләнмәсә ул инде буын аркаткач улгайгач аның кирүе андый мәхәббәтнең шикле.
Очрашу Юлсубина төп гомуми белем бирү мәктәбендә дәвам итте. Нәкъ менә биредә 2023 елда шагыйрь Рауль Фәйзуллинга багышланган музей салоны ачыла. Ә мәктәпкә әле 2003 елда ук Рауль Фәйзуллин исеме бирелә. Каләмдәшләренә һәм кунакларга экскурсияны шагыйрь үзе үткәрде. Менә минем бабай, менә безнең әти сугыштан яраланып кайткачтан төшкән авылда ана Сталинград фронтыннан минем бер сүзем бар. Рәхмәт немец полисына дигән әйтем бар җырты булды. Чөнки әти Сталинград фронтында була, 41 елда. Немец полисе әтинең менә бу җимшак җиреннән керә, һәм җимшак җиреннән чыгып китә пули. Бәреп, дишкә җиргә тими. Әгәр дә әти шушы пули булмаса, әти ул шуфырдан чыга алырмы, юкмы, исәп булармы, юкмы. Яны шуга җүрим дистем шәри. Мин шагыйрь булырга хыялланам. 11 яшьлек Рауль Фәйзуллин көндәлегендә шулай дип язып куйган була. Музей экспозициясе арасында иң кадерлесе аның туганнары, нәсел-нәсәбе белән бәйле өлеше. Салон шагыйрь Рауль Фәйзуллин иҗатын, аның тормыш баскычларын, кызыксынуларын, яшәү фәлсәфәсен тулы итеп чагылдыра. Һәр почмагы шагыйрь рухы белән сугарылган дисәк тә ялгышмабыз. Шунысы сөенечле, музей бер вакытта да буш тормый. Аны күрү өчен республикабызның төрле шәһәрләреннән язучылар, Рауль Фәйзуллин иҗатын сөючеләр биредә еш кунак була. Музейбыз ачылганнан бирле безнең районда инде килмәгән мәктәп калмады дип әйтсәк тә була. Әлмәт шәһәреннән, Җәй шәһәреннән киләләр. Рауль Фәйзуллин музее ачылды дигәчтән ишетеп алганнар да, кайсы бирләре әлеге музей ничек төзелде икән, нәрсәләр урнаштырдылар икән, нинди кыяфәттә икән дип кызыксынып киләләр. Бездә шушындый музей ясарга теләгебез бар иде дип, шулай уртаклашып килүчеләр бар. Аллага шөкер. Лагер вакытларында менә инде ял лагерлары була безнең мәктәпләрдә, име? Анда инде безнең күрше мәктәпләрдән шулай балалар җыелалар. Кызыксыналар, Аллага шөкер. Бу көнне музей экспозициясе яңа экспонатлар белән дә баеды. Каләмдәшләр үзләре дә буш кул белән килмәгән булып чыкты. Әлеге музей әдәбият мәйданында гына түгел, тормышта да бергә булган шагыйрьләр арасын, дуслыгын тагын да ныгытты. Ана минем китаплар, татар аты, атлар шабы. Бусы Державинның беренче китабы татар телендә. Рәхмәт килгәнең өчен, һәм бүләкләрең өчен иде. Без шулай бергә яшәп иҗат иттек. Шушы эшкә хәзер бармыз. Безнең инде иҗади дуслыкта бер 60 еллар булды. Монда кайткач күргәч, табый яңадан канатлар үсә. Менә үзенең табигате булсын, халкы булсын, теге кайгыда булмадык. Мин дә кичкенә беләгемне кабул итеп алсам, бу музейга тәтүгенә табылган диштәлек. Юлсубина мәктәбе коллективы һәр даим Рауль Фәйзуллинның җылы мөнәсәбәтен тоеп яши. Халык телендә мәктәп бетсә, авыл да бетә дигән гыйбарә бар. Шуңа күрә дә шагыйрьнең зур теләге ничек тә мәктәпне саклап калу. Мәктәпне саклап калу дигәннән бүгенге көндә беркемгә дә сер түгел. Авылларда инде балалар туучы балалар саны кими бара, балалар кими инде ул мәктәпне бетерүгә китерә бит. Безнең мәктәбебез 162 урынга исәпләнгән. Ләкин менә ни кызганыч, бүгенге көндә анда 23 укучы белем ала. 23 инде техник хезмәткәр укытучылар белән бергә шушы балаларга белем бирүдә хезмәт күрсәтәләр. Музейның төп вазифасы инде алай булырга тиеш түгел, берничә карашка. Ул инде агарту, яктырту эшләрен алып бара торган объект булырга тиеш бит. Ләкин шулай да мәктәп зданиесен саклап калу ничек тәгән безнең инде без шушы төп максатыбыз дип әйтик бүгенге көндә. Бәлки Аллаһ Тәгалә ни язгандыр, белеп булмый. Без инде өметләнәбез. Авылыбызда халык саны артыр, яшьләр артыр, балалар күбәер һәм мәктәбебездә тагын да балалар саны артыр дип. Юлсубина мәктәбендә тагын бер музей бар. Монысы авыл тарихына багышланган туган якны өйрәнүчеләр музее. Һәр экспонаты берәнтекләп, кадерләп тупланган. Рауль Фәйзуллинның ишек өстенә язып куелган "Хәтерләүдән курыкма син, үткәнеңне онытма син" дигән мәгълүм шигъри юллары биредә тагын да актуальрәк яңгырый. Гариф Шәйдуллин җитәдер. Гариф Шәгевич дип җитәләр инде укытучылар без Гариф дип җитәдер. Бу мәче бик кадерле кеше. Biz укганда бу мәктәп директоры булып торды. Озак еллар буе беренче шигырьләрне мин аңа күрсәтә торган идем. Беренче киңәшләрне ул бирде. Беренче миңа җылы сүзләр, мине рухландырды. Әгәрдә шушы кешенең шушындай минем өчен кадерле һәм күпмедер миңа өмет уятмаган булса, бәлки бүтән елда китергән мөмкин булыр. Әле сабый баланың
Şuna göre Arif abiga men bek rahmetlimin. Men Tomuş yağından Tavlar degen avuldan majrak түгел, Şirekkin avuldan. Bu avul o'zi bu avulda bek ma'rifatli avul. Yani tuğanı, ana bugün günde bizning ma'rif ham ministri bu işe Dilsur Hadiyullin. Onların bu anın nesi bulayında, abisi bulayında. Менә ул шагыйрь туып үскән нигез. Иң сөендергәне бүген дә тирә-юнә тәртиптә, хуҗа кулы тигәне сизелеп тора. Яшерен батырын түгел, нигез исән булу һәр кеше өчен олы бәхет, шагыйрь кеше өчен бигрәк тә. Мин табигать баласы булып үсәлдем. Һәм китаплар укырга яраттым инде. Китаплар ай яхсыларында укытырган инде шунда. Ул вакытта электрда юк иде. Сукыр лампалар инде. Бу минем бишигем инде. Бу безнең туган жұрт. Şimdi көп жыллар қарамағаш işlep barada хазяин де әзірек жаңартып, нетіп, негізіне қалдарға есеп болдық. Өз жылыштықта бұл негіз исән қалсын бізге, бұл бізге бек қадарлы, потому что әти-әнемінде жерләнген бұл ауылда, һәм міне бүгінгі күнде шушы дәрежеге жеткердік, әлі алдан да тағын жаңартырға есеп бар. Юлсубина авылы табигатына карап, шигырь үзеннән-үзе язласыман. Илһам бирә торган гүзәл, шагыйрәне рух белән үретелгән почмак бу. Шагыйрьнең туган ягында булып, аның күңел төпкеләрен, рухи дөньясын ничек формалашуын ныграк аңлыйсың. Бу саваплы эш булар дип уйлыйбыз. Беренчедән без кешеләрне шырашап, үзебезнең балачакка кире кайтабыз инде. Һәм күпмеләр fikir alışabız, ortaklaşabız. Bana biz şuşa yıştırdık ballar için kileşekti. Onlar rayonda ne bütün şerek, diginde bütün şerek mesela Cevdet İlmutlu'dan turu Seret İşvası bile böyle hemen ciddeklegen ama nigiz salgan işleri. Bu benim oğul halk içinde kara bizni zorlap kaytıkan nari beyteşekler. Çünkü şahıslar zor, şahıslar Tatar halkının. Bütün yaktan da faydalı. Özümüz içinde, özümüzde şistarıp Sabirliğe kayıtıp kileriz, balaşağımızga. O bizdeki elbette icadi işte gerek bulaşağı. Şimdi yaxşı niyetlerimizle çıktığımız seferge. Шагыйрьләр сәяхәте Ринат Харисның туган ягында Буа төбәгендә дәвам итте. Кунаклар беренче эш итеп шәһәрнең Раил Сәгъдиев исемендәге мәктәбенә килделәр. Биредә Ринат Харисның шәхси музее оештырылган. Анда һәр экспонат әдипнең тормышы турында сөйли. Соңрак төркем Буаның туган якны өйрәнү музеена килде. Биредә шулай ук Ринат Харисның шәхси әйберләре, кулъязмалары урнашкан. Автор биредә еш булып киләсе проектларын тормышка ашырырлык энергия ала. İcat kişisi için doğan yok, ol nerse diye beytim, ol ilham şişmesi. Bana her bir kişi basıp dura ayağı bilen jirde. Şagir kişi ya kompozitör ya ressam doğan jirine kayıtkaş, onun ayak barmakları tamır jibere. Ondan ijadi dostlar төркеме Чувашстанның Батыр районының Кызыл Шишмә авылына юл тотты. Бу Җәүдәт Сөләймановның туган җире. Профессорның бабасы Буа мәдрәсәсен тәмамлаган булган. Әнисе Мулланур Вахитов исемендәге мәктәптә укыган. Җәүдәт Шәүкәт улы кордашларын үз авылында үзе оештырган яшьләр өчен сәләт үзәге белән таныштырды. 19 елда без анда сәләт яшьләр үзәге төзедек. Һәм без анда кайтып хәзер балалар белән шашабыз. Шулына кайтабыз Сәләт Батыр дигән яшьләр үзәге анда ел дәвамында инде эшләр мәктәп бетсә дә хәзер мәктәп урынында шундый яшьләрне туплап торган үзәк үсеп килә. Әлеге проект алга таба да дәвамлы булыр дигән өмет бар. Һәм аңа башка язучыларыбыз, шагыйрьләребез дә кушылсын иде. Туган җир, кендек каны тамган туфрак, ата-бабалар рухы шагыйрьләргә яңа иҗат дәрте бирсен. Jırlarımda süzler, ey süyüklüm sinen, heysin minim üçün el hamar.
зәңгәр томан, синең хисең зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман зәңгәр томан, зәңгәр томан. Әйбәтле билгесезлек тизрәк ашык, тизрәк ашык, тизрәк үзгәр. Аяз көн бул тизрәк яктырып китсен йөрәгемнең чыңгыллары, юкка китсен борчулары, юкка китсен борчулары, борчулары, борчулары. Нурлар кайтсын тизрәк күзләремә, минем сүзләремә кайтсын, кайтсын нурлар тизрәк. Синең өчен яшим бар, синең өчен сөйгән ярым, сөйгән ярым, иркәм минем.